Аның шикелле күңелләрем күтәрелә, аның шикелле фикерләр, уйлыйм, сөйләшәм, аның мимикасы. Шуңа күрә ничектер менә ул киткәч мин аңладым, тагын да күбрәк аның каны миндә, аның фикерләре, аның белән яшәгән еллар. Шуңа күрә минем инде моим задачам помнить о нем и на его уроках научиться тому, как можно что-то сделать лучше и никогда не забывать уже о том, что жизнь такая разносторонняя, и каждому таланту есть цена. Мысли путаются, их очень много. Потому что супер. Еще последний вечер перед встречей. Keşke nindi istelikler onun turunda eğitirdiniz. Нәрсә иң истә калган? Как мы аның белән Курай радиосына барган. Теңнә белән. Ул теңнә эфирда эшли иде. Мин ярата идем группаны Озон. И ул миңа шул группаның җырларын куя иде эфирда. Мин шунда диванда йоклап ята идем, а ул эфирны бетерә дә, мине кулга ала да, и без Татарстанда яши идек, бара идек. Мин авыртканда миңа плеер бүләк итте ул. Нәрсә белән итте? Плеер кассетный, шул Озон группасы белән. Менә аның белән барганнар башта. Шунысы иң мөһим.